Тыңлап тұрып, беренче мәхәббәт килде бер 16 яшьләрдә. Аңынча инде бала чагалык кына ниндидер бер ашап йөргән кеше генә булгандыр инде. 16 яшьтә, 17 тулмаган инде. Ну, хәзер мин белмим, исемен әйтмичә генә сөйлим, ул өчен дә өйләнгән, гаиләле кеше. Бик матур бәбәйләре бар. Бик каты бер-беребезне яратышып йөргәндә юллар аерылды. Чөнки ул бандит. Эздә куйды. Илсөя матур шулай сөйләп утыра иде. Нәрсә дип әйтим, ул бандит. И шулай булды да куйды инде. Бу ничә ел иде дисең? Бу 97. Аннан соң ул әйләнеп кайтканчы мин кияүгә чыктым.